Кемдер әйтер, тарихы бит түгел хәтта эш-дүрдистә, Тукайларны илгә биргән, әтнә даны һәр чак истә. Революцияга кадәр Ладня авылында бай гаиләләр күп булган. Аларның күбесе игенчелек һәм терлекчелек белән беррәттән төрле кәсепләр, беренче нәүбәттә вак сәүдә белән шөгыльләнгәннәр. Тора-бара сату итү кайбер крестьяннарның төп һөнәренә әверелгән. Чөнки ул игенчелеккә караганда күбрәк табыш китергән. Ладня авылында байларның күп булуы авыл архитектурасына да йогынты ясамый калмаган әлбәттә. Татар авылына хас җыйнак агач йортлар белән беррәттән биредә зур, затлы йортлар һәм таштан салынган биналар да барлыкка килә. Әтнәнең иң бай сәүдәгәре Гатаулла Даутовның утары Олы Әтнә авылында бүгенге көндә дә сакланган. Совет урамы 14нче йортта урнашкан бу мәхәббәт комплекс Әтнә халкын гына түгел, килгән кунакларны, туристларны да үзенә җәлеп итеп тора. Гатаулла бай йорты 2 катлы агач йорттан, мунча, таштан салынган кибет, кыйма һәм 2 капкадан тора. Хәзер вакытта ул Ута республика дәрәҗәсендә әһәмияткә ия архитектура һәйкәле буларак дәүләт тарафыннан саклана. Ладня сәүдәгәре Гатаулла Хисматулла углы 1867 елның 24 августында Улуг Әтнә авылында туа. Метрика язуында әтисе зирагатчы Хисматулла Ибрахим улы, әнисе Биби Гарифа дип язылган. Шәҗәрәне Олы Әтнә авылында яшәп метрика дәфтәрләрен өйрәнүче Мәхсүмов Җәүдәт абый төзеде. Гатаулланың Биби Факия һәм Хадиша исемле сеңлеләре дә була. Беренче тапкыр 1884 елда Кышлау авылы кызы Әшрәф Җамал белән никахлаша. Мәһәр күләме 300 сум көмеш дип күрсәтелгән. Бу никахтан 1890 елның 16 гыйнварында кыз бала туа. Тик Биби Зиннәт Бану 2 яшь тулыр-тулмас вафат була. Соңыннан балалары булмау сәбәпле бабасы Ибрахимның бер туган инесе Гыйзатулла улы Сәфәргалинең Факиха исемле 8 яшьлек кызларын тәрбиягә алалар. Факиха мин Гатаулла бай йортының шарлагында үстем дип искә ала торган була. Буйга җиткәч, Ладня авылы егете Дәүләт Галигә 2нче тапкыр Фәсахетдингә кияүгә чыга. Уртак балалары Әнвәр һәм Алмаз туа. Гатаулла Хисматулла улы 2нче тапкыр 1918 елның 28 сентябрында Улы Мәңгәр авылы Мөхәммәд Шакир Муса Мәдзин улының кызы Биби Мәрьям белән никахлаша. Мәһәр күләме 5000 сум. Бүгенге көнгә кадәр килеп иткән истәлекләрдән Гатаулланың 3нче хатыны булганлыгы да ачыкланды. Ул 1931 елда Имбә авылы кызы Биби Асма белән ярәшкән. Алар бергә берничә ай гына яшәп калганнар. Сөргенгә китәренә 2 ай кала ул кызны кире үз авылына кайтарып куя алган. Даутов Гатаулла Олы Әтнә авылында һәм якын тирәдәге базарларда сату иткән сәүдәгәр. Бу һөнәр нәселдән буынга күчеп килгән күрәсең. Гатаулланың әтисе Ибрахимов Хисматулланың кибете булуы турында архивта мәгълүматлар сакланган. Гатаулла яшүсмер вакыттан ук әтисенә ярдәм иткән, сәүдәгәрлек эшенең нечкәлекләренә өйрәнгән. 1889 елда әтисе Хисматулла белән икесе арасында килешү кәгазе теркәлгән кенәгә архивта саклана. Анда Гатаулланың 2нче гильдия сәүдәгәре Ибрахимов Хисматуллага 1нче класс приказчигы булып яллануы һәм хезмәте өчен 1 елга 40 сум хезмәт хакы билгеләнүе күрсәтелә. Шулай ук Казан йәзендә эшкуарлык эшчәнлеген алып баруга гариза бирүчеләр исемлегендә Даутов Гатаулла Хисматуллин, Олы Әтнә авылы крестьяны, үзенең йортында һәм иске ашыт Алат базарларында сату итә. 2 приказчигы, 1 эшчесе бар. 1901 елда эшчеләргә хезмәт хакы һәм башка чыгымнары 1852 сум 40 тиен, гомуми сәүдә әйләнеше 15100 сум дип күрсәтелгән. 19 гасыр ахыры, 20 гасыр башларында авыл крестьяннарының үз йортларында кибет, лавка ачулары киң таралган күренеш. Гатаулла Даутовның йорты янында таштан салынган кибете булганлыгын әйтеп үткән идек. Сәүдәне приказчиклар Олы Әтнә крестьяны Хәсән Фәхретдинов һәм Утарат авылыннан Мөхәммәди Әхмәдиевлар башкарганнар. Алар Иске Ашыт, Пәнҗешәмбе һәм Алатаулы Ялкыны базарларында сату иткәннәр. 1906 елда Алат волосты Дубияз авылыннан Латыпов Фәйзрахман приказчик булып яллана. Алар Хәсән Фәхретдинов белән сәүдә итәләр. Даутов мануфактура, галантерея, бакалея, мускатель, тимер һәм азык-төлек товарлары белән сату иткән. Олы Әтнә авылында иң зур табыш алучы сәүдәгәрләрдән саналган. Шулай ук мунчаладан чыпта сугу һөнәрендә җайга салган ул. Бу кәсеп Казан арты татар авылларында киң таралган була. Ул үз артелен төзи, 1901 елда аның карамагында 7 улы яшьтәге һәм 7 яшүсмер эшли. Авыл халкы чыптаны үз избаларында сугалар.
Хуҗа чи материалны мунчала крестьяннарга өләшә. 100 дәнә чыптага 3 сум 50 тиеннән 4 сумга чаклы акча түли. Барлыгы сезонга 20 мең дәнә чыпта җитештерелә һәм сатыла. Товар әйләнеше 1600 сум тәшкил итә. 1914 елда хезмәт хакы 6 сумга күтәрелә. 19 гасыр ахырында Латна язында 746 чыпта сугу станогының 225-е Әтнә авылында була. Гадәттә бу эшкә авыл хуҗалыгы эшләре тамамлангач, көз ахырында тотынып, яз җиткәч туктаганнар. Чыпта сугучыларның эш көне бик озын, хәтта 14 сәгатькә кадәр җитә. Төнге сәгать 2дә башланган эш кыска тәнәфесләр ясап, кичке 8дә тамамлана. Бүтән гаиләләре белән эшләгәннәр, балалар да читтә калмаган, малайлар мунчала әзерләсә, үсмер яшьтәгеләре нәче вазифасын башкарган. Чыпта җитештерүнең киң таралышына шактый дәрәҗәдә Казан губернасының икмәк сәүдәсендәге роле ярдәм итә. Казанда һәм губернаның башка ире сәүдә үзәкләрендә бөтен Идел буеннан китерелгән икмәк күпләп сатылып алына һәм сатыла. Шулай ук ире елга портларының булуы да мөһим роль уйный. Алар аша бертикле ашлык империяның башка регионнарына җибәрелә. Нәкъ менә икмәк белән сәүдә итүчеләрнең чыптадан ясалган капларга ихтияҗлары зур була да инде. Атаулла Даутов авылдашларына да ярдәм иткән, Кременең берилешен һәрвакыт ярлыларга өләшкән, мәктәп-мәдрәсәләргә дә ярдәм күрсәткән. Авыл халкы аның ике кыйысы булуы, берсе ишек алдында, икенчесе урамда, йорт каршында һәм җирле халык шуннан су ташыганлыгын бүгенге көндә дә хәтерләүчеләр бар әле. Революциядән соң илдә зур үзгәрешләр башлана. Репрессиялар көчәя. Урта хәлле крестьяннарны дин әһелләрен сайлау илегеннән мәхрүм итәләр. Авыл хуҗалыгында коллективлаштыру башлана. Бу хәл авылда яшәүче хәллерәк кешеләрнең малларын тартып алуга китерә. Аларны чит җирләргә, авыр эшләргә җибәрәләр. Атаулла Даутовны да 1931 елның 7 маенда кулга алалар. Колхозлар төзүгә каршы агитация һәм совет власты чараларына каршы чыгышлар алып баруда гаеплиләр. Ул Татарстан АСР дәүләт сәяси идарәсе эшлек карары нигезендә 58-нче маддәнең 11-нче пункты белән 5 елга концлагерга хөкем ителә. 1989 елның май аенда гына реабилитацияләнә. Сәүдәгәрнең образы матур әдәбиятта да үз урынын алды. Күренекле шагыйрә Гөлүсә Батталова Җомга базары исемле сәхнә әсәре иҗат итте. Музыкаль әсәр Габдулла Тукай исемендәге Әтнә дәүләт драма театры коллективы тарафыннан сәхнәгә куелып, тамашачы һәм театр белгечләренең югары бәясен алды. Тарихыбызда мондый шәхесләребезнең эзләре югалмасын иде.